Борын заманда яшәгән ди булган ди бер ир белән хатын. Буларның күз явын алырдай шибәр кызлары булган. Зөһрә исемле икән. Күз тимәсен дип, аны урамга да чыгармаганнар. Кешегә дә күрсәтмәгәннәр. Алай да халык белгән буларның кызлары барлыгын. Менә кызга 14 яшь тула. Бер көнне күрше кызлар керәләр дә, «Зөһрәне безнең белән су кыйнырга җибәр!» диләр. Әнисе әйтә, «Ни сөйлисез? Безнең кызыбыз юк иш!» Тегеләр, «Юк, бар, без беләбез!» 3 көн рәттән керәләр күрше кызлары. Ахырда әнкәсе Зөһрәне кызлар белән ияртеп җибәрә. Баралар кызлар авыл читендәге күлгә. Тиз-тиз чишенәләр дә шумалар күлгә. Киемнәре ярда кала. Юынып туйгач кызлар чыга башлыйлар киенәләр. Зөһрә дә чыга. Чыкса, киемнәре өстендә бастырык буе йылан ята. Кызлар барчасы куркып качалар. Зөһрә дә курка. Якын килми. Үксеп ялый. Качып китәр иде. Киемнәр кирәк. Ятсына кеше күзеннән. Шул чак йылан телгә килә. Син елама, Зөһрә. Мин сиңа тимәм. Тик әйт, миңа кияүгә чыгарсыңмы? Зөһрәнең коты алына. Абау, ни сөйлисең? Син бит йылан. Әйтәсе сүзем шул, ди кара йылан. 18 яшың тулу белән килеп алырмын. Әзерләнеп тор. Шул сүзләрне әйтә дә күлгә чума. Кыз аптырап, куркып кала. Өйгә кайткач, әнисе сорый: «Кызым, сиңа ни булды? Мамык кебек агаргансың!» Зөһрә барчасын бәйнә-бәйнә сөйләп бирә. «Кара йыланга кияүгә чыгасым юк. Коткарыгыз, әнием!» «Кайгырма, балам, күз нурым!» ди анасы. «Сине йыланга бирер өчен тудырмадым. Әмәлен табарбыз!» Зөһрә тынычлана. Көн артыннан көн үтә, кыз үсә. 18 яшькә җитә. Булар йортларын йылан кермәслек итеп, шуен койма белән койдыралар. Бер көнне Зөһрә йөгереп керә дә, коты чыгып, «Әнкәй, йылан килә!» дип кычкыра. Чыксалар, бөтен күк йөзе караңгыланган. Дөньяның асты өскә әйләнгән. Аждаһалар, пәриләр, җеннәр, йыланнар берсе дә калмаганнар. Булар тиз генә йортка кереп бикләнәләр. Кара йылан тыштан әйтә: «Син, Зөһрә, сүзеңдә тормадың. Әзерләнеп көтмәгәнсең. Чыгасыңмы, юкмы? Мин килдем». Зөһрә әйтә: «Юк, сиңа чыгасым юк. Килгән юлыңнан кире кит». «Мин синнән башка китәргә килмәдем. Вакытым кыска. Чыгасыңмы?» «Юк, чыкмыйм», ди Зөһрә. Йылан: «Мин барыбер синсез китмим». Шунда өй почмагы күтәрелә башлады. Әтисе, әнисе бик куркалар. Зөһрә: «Язмышым шулдыр инде», дип әйтә тегенә. «Чыгам!» Кара йылан: «Чыгам!» Өй шундук үз урынына утыра. Зөһрә чыга. Каршысында теге кара йылан бөтерелә. Бөтен тирә-якта пәриләр, җеннәр, йыланнар сызгыра, ыжылдый. Кара йылан бер селтенә, барчасы югала. Йылан әйтә: «Әйдә, киттек. Безгә вакыт». «Ярар, әйдә». Китәләр булар парлап. Йылан шуышып яннан бара. Зөһрә атлап бара. Күлгә җитәләр. Йылан әйтә: «Мин сиңа уралырмын да күлгә чумармын. Син курыкма». «Курыкмыйм», ди Зөһрә. Йылан Зөһрәгә урыла да күлгә чумалар. Су төбеннән барып, бер ишеккә җитәләр. Йылан ишекне ача да башта үзе төшә. Аннары Зөһрәне төшерә. Түбәндә алтын баскыч икән. Кара йылан шул баскычка бер урына. Ике урына да искиткеч матур
егеткә әверелә. Шунда әйтә кызга: "Син курыкма. Мин үзем дә адәм баласы. Бала чагымда җиннәр урлаганнар мине. Хәзер бөтен гыйлемнәрен отып алдым да патша булдым үзләренә." Шулай дигәч, Зөһрәгә җан керә. Егеткә шундук гашыйк була. Патша егет шәһәрне күрсәтә. Ни генә юк монда. Барчасы алтыннан, көмештән. Булар тиздән өйләнәшәләр дә тора башлыйлар. Егет җиннәрне бик каты эшләтә. Адәмнәргә һич тидерми үзләрен. 3 елдан буларның 3 балалары була. Берсеннән берсе матурлар. Зөһрә әтисе әнисен, туган илен сагына башлый. Бер көнне әйтә бу иренә: "Син мине туган йортыма 2 атнага җибәрче. Балаларымны да күрсәтер идем." Патша каршы төшми. "Яхшы, барырсың. Күчтәнәшкә алтын, көмеш күпме кирәк ал. Әби белән бабайга гомерлек булсын." Хатыны күп итеп алтын, көмеш тутыра. 3 баласын үзе белән ала. Патша озата бара буларны. Алтын баскычка җиткәч, 3 тапкыр урына да тагын кара йылан була. Буларны урап, күл читенә чыгарып куя. Зөһрә китергә җыенганда әйтә: "Син ничек кайтырсың соң, беләсеңме?" "Белмим. Диюләр патшасы бире чык диярсең. Мин чыгармын. Тик бер кемгә дә әйтмә. Әйтсәң, мин үләрмен." Зөһрә китә. Кайткач, елашып күрешәләр. Әтисенә, әнисенә гомерлек байлык бирә, балаларын күрсәтә. Китәргә бер көн калгач, Зөһрә җыена, әзерләнә башлый. Ирен диюләр патшасын бик нык сагына, тизрәк кайтасы килә. Әнисе бик каты сораша торгач, Зөһрә иренең сырын ача. Кызы балалары белән йокларга яткач, әнисе әйтә: "Юк, йыланга кире җибәрмим. Үземдә калдырам Зөһрәне." Төнлә 12 сәгатьтә кулына кылыч алып, күл янына килә. Диюләр патшасы бире чык. Озак тормый, күл төбеннән кара йылан чыга. Кара йыланның чыгуы була. Кылыч белән аның башын чабып та үзә Зөһрәнең әнкәсе. Үзе тиз-тиз кайтып китә дә ятып йоклый. Иртән кыстырып китәргә җыена. Әнисе аңа: "Ашыкма, кызым. Барыбер кайтырсың." "Юк, юк, әни, кире кайтмам. Бәхил булыгыз." Дип Зөһрә балалары белән күл буена чыгып китә. Ирен бик тә сагынган була шул. Бара күл буена. "Диюләр патшасы бире чык!" дип кычкыра. Бер кем чыкмый. Бераз торгач, тагын кычкыра. Әмма йылан чыкмый. Аптырап кала Зөһрә. Күл өстен кара томан каплаган. Тып-тын. Караса, аяк астында йыланның башы ята. Үкереп елап җибәрә Зөһрә. Әнисенең хыянәтен аңлап ала. Эзли торгач, йыланның гәүдәсен таба. Балалары белән елаша, чокыр казып, йылан патшаны күмәләр. Шуннан соң Зөһрә олы баласын ала да, йылый һавага ыргыта. "Бар, җаным, сандугач бу. Иртә кич адәмнәрнең күңелен юат." Олы баласы сандугач булып очып китә. Икенче баласын да кулына ала. "Син, балам, күз нурым, карлыгач бу. Җитезлегең белән адәмнәрне сокландыр." Монысы карлыгач булып очып китә. Өченче баласын алып, озак үксеп тора да: "Син, алтыным, сыерчык бу. Барча телләрне белүче кошкай бу." Бу бала сыерчык булып очып киткәч, Зөһрә бер тилпенә, 2 тилпенә, 3 тилпенә дә күгәрчен кошка әверелә. Сөйлиләр: сандугач, карлыгач, сыерчык, күгәрчен әнә шулай дөньяга килгән.